Республикабызның уңышлары һәр вакыт җыр белән үрелеп барды. 90-нчы елларда дөнья күргән, Татарстанның икенче гимнына әйләнгән «Мин яратам сине Татарстан» җыры һәркемдә туган җиренә, туган теленә, ватанына мәхәббәт уята. Алдагы минутларда «Мин яратам сине Татарстан» җырының язылу тарихы турында сөйләрбез. Жыр сүзләрен Роберт Рәкипов язган. Ул 1936 елның 10 ноябрендә Татарстан Республикасы Шүпрәле районының Яңа Чыкалы авылында туа. 1995 елда бакыйлыкка күчә. Әлмәт шәһәренең бер урамы аның исемен йөртә. Көй авторы Роберт Андреев 1956 елның 31 мартында Татарстан АСРның Сарман районы Баткак авылында туган. 1986 елдан башлап җырларга көйләр яза. Татнефть газ эшкәртү идарәсе Ромашкино санаториенда эшли. «Мин яратам сине Татарстан» җырын тамашачыга җиткерүче Салават Фәтхетдинов 1960 елның 10 гыйнварында Башкортстанның Тәтешле районында Аксәет авылында туа. Иҗат юлы 1989 елдан башлана. Татарстанның халык артисты. Мин яратам сине Татарстан, алтын нарың өчен яратам. Жыр сөйләр өчен түгел, ә көйләр өчен чыгарыла дип әйтәләр. Шулай да көйләгәнче сөйләп алыйк әле. Мин яратам сине Татарстан җыры беренче тапкыр 1991 елда Рига шәһәрендә үткәрелгән Сабан туе бәйрәмендә яңгырый. Даугава елгасы ярына басып, Роберт Андреев Татарстаннан читтә яшәүче милләттәшләребезгә өр-яңа җырын бүләк итә. Тәүге тапкыр башкарылгандагы дулкынлануым әле дә истәди. 40 ел элек булган хатирәләре белән уртаклашып, Роберт Андреев. Минем Роберт Рәкипов шигырына язылган иң беренче җыр Зөһрә дигән җыр иде. Ул җырны драмтеатр бинасында концертта катнашып, бу җырны җырлап, концерттан соң чыкканда Роберт Рәкипов килеп минем белән күреште дә, шунда очраштык без аның белән. Шунда ул миңа үзенең шигырьләр җыентыгын бирде. Кичкенә генә шундый зәңгәр җыентык. Шул җыентыкта мин яратам сине Татарстан дигән җырны текстны алдым. Ул вакытта бу 90-нчы еллар иде, 90-нчы ел. Шундый күтәренке, ниндидер патриотик рух белән йөри торган вакыт, безнең республика 16-нчы союздаш республика булыр дип шундый хис белән йөри идек, ышанып. 30 августта мустақиллик игълан ителде 90-нчы елда. Менә шул көнне мин ничектер шундый күтәренке үземдә сизмәстән ничегендә шул көнне алдым да ул җырны, сүзләрен мин баян белән бу җырны җырлап магнитофон тасмасына яздырдым. Ул вакытта мин әле ноталар да белми торган идем. Җырладым, яздырдым да мин моны үзебезнең шәһәр музыкантларына күрсәттем, профессиональ музыкаларга. Валерий Саматовка, Рим Ибрагимовка күрсәттем. Алар бераз гына төзәтмә керттеләр гармония буенча. Шуннан инде бу җырны мин 91 елны без Балтик буе дәүләтләренә Ригага Сабан туйга бардык, Латвияга. Шунда мин аны Даугава елгасы буенда асфальт туртасына басып баян белән җырладым. Аннан соң инде моны бу җырны ярчалы үз эшчәннәре Лиюза Зияддинова, аннары Габидулла Хөрмәтуллин җырлаган инде. Шул Салаватка ул Габидулла Хөрмәтуллиннан килеп эләккән бу Салаватка бу җыр, чөнки Салават ул вакытта популярлык калган иде инде. Менә шуннан Салават җырлап җыр популяр булып китте. Хәзерге көндә дә аны ул һәр вакытта җырлый. Җырлау гына түгел, бер елны Салават Фәтхетдинов хәтта концерт сезонында шул җыр исеме белән атады. Салават җыр театры автобусының сыртына да шушы җыр исеме язылган иде. Бу Роберт Андреев миңа тәкъдим итте. Ул вакытта бу җырның ишеге ритм башкарак иде. Без аны музыкантлар белән киңәшләшеп, әзрәк кенә шундый стилен үзгәрттек. Салмак кына көйде, Роберт үзе белә бу турыда. Шуңа без инде теге ноктасына туры китәдек. Туры килде шулай. Алла Тәгалә амин дигән чагына туры килгәндер инде бу җыр.
Халык әйтсә, хак әйтә дип, әлеге җир турында Казан халкыннан сорашырга булдык. Чынлап та, беләләрме әлеге җирне? Ана Салават Фатхетдинов башкара. Безнең Татарстанның гимны. Мин яратам сине, Татарстан. Ғарур халқың үшін яратам. Күкрәп, яшенәп яуган, яңгырларың үшін яратам. 2008 елда «Мин яратам сине Татарстан» җырының авторлары Роберт Рақипов, Роберт Андреев һәм Салават Фатхетдинов Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясенә тәкъдим ителә. Ләкин беренче утырышта ук намзәтләр арасыннан төшеп кала. Шунда мине гаҗәпләндерде. Мин сине яратам Татарстан җыры тәкъдим ителгән булган. Комиссия моны тәкъдим итмәгән, кертмәгәннәр, тавыш бирелмәгән. Тавыш бирмәгәч инде комиссияның бөтен әгъзалары бу җыр төшеп калган. Бу мине бик каты гаҗәпләндерде. Чөнки дөресен әйткәндә, бу җырның барлыкка килеп сәхнәгә чыгуы, халыкның кабул итүе күзәткәннән соң минем үземнең күңелемә шундый тәэсир ясаган иде. Менә мин әйтәм. Аллаһка шөкер, шушындый җыр барлыкка килде. Салават башкара бит инде халыкыбызның яраткан җырчысы. Буларның килмәгән ягы юк. Шуннан соң нәрсә эшләргә? Яңадан бу документларны кире кайтарып, яңадан уздырыгыз дисәң, тагын да инде әгъзалар, бәхәсләр күпкә китәр иде. Мин аларга турыдан-туры әйттем. Әгәр дә бу җырны кертмибез икән, мин гомумән үземнең имзамны куймыйм, ризалыгымны бирмим. Алар инде аптырашып калдылар, аларны да аңлап була комиссия әгъзаларын. Мин тоттым да шушы карарны кабул иттем. Мин әйтер идем сезгә, менә халыкның туйгысын сизеп, шушы үз өстенә алып, инде ничектер эш итү кануннарын бозып булса да, барбер да ул президент эше үз өстенә ала икән. Бу мәсьәләне хәл итүне халык яңадан шул чаклы күп рәхмәтләр әйтте. Әйтергә кирәк, менә була бит тормышта. Сүзен язган авторда, көйен язган авторда, аны башкаручы Салават Фатхетдиновта. Мин әйтер идем, әлдермәштән әлмәндер турында, пьеса турында мин һәр вакыт әйтәм. Ул кабатланмас нәрсә. Кабатланмас. Аның авторы да, режиссеры да, уйнаган артистлар да менә мәңгелек. Әйтәсем килә спектакль. Бу җырда шулай. Гимн уйнаган кебек, бөтен халык аны басып тыңлый бу җырны. Шул чаклы яратып, күңеленә матур итеп ята һәм мөмкинлек бирә Тукаебыздан тагын да аны искә алып горурланырга. Җыр турында әңгәмәләшеп алырга дип сүз куешканда, Камал театр янындагы ял мәйданчыгын очраклы рәвештә сайладык. Очраклы булса да, җыр тарихы белән бәйле урын икәнлеге ачыкланды. Татарстан дәүләт телевидениесе фондында Салават Фатхетдиновның нәкъ менә шушы мәйданда яздырган җыры сакланып калган. Yanlarların ışını yaratan Kükrep yaşın hep yavgan Yanlarların ışını yaratan Seni yaratan, seni Tatarstan Gurur halkın ışını yaratan Keptirin Tatar television yaratan Canirken keptirin Tatar television yaratan
üçün, tuğayların üçün yaratam.